Җанкаем, сиңа бәян итәм, юаш ирдә ир түгел икән. Кешеләрнең ирләре өйгә кайта, гайбәт сата, табак савыт ата. Ә минеке белгәне бер сүз. Ярый, карчык, ярый. Габделбарый, әзрәк ярдәм итер идең. Йөгерә көннәр буе, аяк, куллар арый. Габделбарыемның бер дә исе китми. Һаман да ярый, карчык, ярый. Габделбарыем көне-төне телевизордан яңа ел бәйрәмен карый. Шулай итеп, бер кич белән янына килдем дә. Габделбарый, мин гашыйкмын, өйгә кияү кертәм. Габделбарый бер дә аптырамый. Ярый, карчык, ярый. Габделәхәт килде, бирнәсе бер шешә. Һәрбереңгә бер стакан төшә. Күтәрделәр безнең ирләр герой хатын-кызлар хакына. Хәзер инде Габделәхәт белән Габделбарый парлашып телевизор карый.